Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы безгә мөһим түгел, чөнки бу атнаның төп яңалыгы иртәгә барлык мөселман халкы Корбан гаетен бәйрәм итәчәк. Татарстан балалар бакчалары җитмәүче регионнар исемлегенә кергән, чөнки мәктәпкәчә яхшы тәрбияне бары әби генә бирә ала. Казан хакимияте стартапларга ярдәм итү өчен 6 миллион сум бүлеп бирәчәк. Әмма 2021 елда 6 миллионга нинди ярдәм күрсәтеп буласын мэриядә әйтмәделәр. Казанның Ривьера аквапаркында 5 бала хлорка белән агуланган. Бер баланы хәтта ясалма сулыш алу аппаратына тоташтырырга туры килгән, ул комада. Роспотребнадзор суда хлор күләменең 11 тапкырга артык булуын ачыклаган. Әмма бу хәлдән соң да аквапаркка чират кимемәгән. Дөрес инде, балаларны җәйкене кая илтәсең тагын? Казан хакимияте муниципаль парковкаларның льготалы режимда эшләвен 1 сентябрьгә кадәр озайткан. Кабат. Бер ел дәвамында мэрия ташламалар режимына суза килә. Аны һәр вакыт шул көй калдырырга нәрсә кумаучыбалыйдыр. Күрәмсең, транспорт комитетына оннан башка сөйләр тема калмаячак. Россия камералары куркынычсызлык кайышларын эләктермәгән йөртүчеләрне штрафка тарта башлаган. Татарстан йөртүчеләргә шундый карарлар юллый башлаган беренче регион булган. Иң башына эленә торган сумкаларны сатып алу моңа кадәр ул кадәр актуаль түгел иде әле. Яңа үткәрелгән тикшерү Татарстанлыларга миллион сум акча җыяр өчен якынча 19 елда 3 ай эшләргә кирәклеген ачыклаган. Көчле ил, көчле икътисад. Курорт булып саналмаган, әмма иң популяр шәһәрләр өчлегенә Казан кергән. Рейтингта без Санкт-Петербург белән Мәскәүдән соң. Казан Россиянең 3нче баш каласы булуында кем шикләнер хәзер? Россиялеләрнең күбесе 68% үзләрен бәхетле саный. ВЦИОМ сораштыру күрсәтә моны. Әлеге 68%ка 1 миллион җыю өчен 20 ел кирәк булган Татарстанлылар да кергән микән, хәбәр ителми. Татарстанда БДИда минималь балл җыя алмаган чыгарылыш укучылары саны 3,56%-ка җиткән. Алар артыннан шаурма һәм такси парк директорлары чиратка баскандай. Иванушки төркемендәге җирән чәчле Рыжий Татарстанда прививка ясаткан, Иннополиста. Илгиз Шәйхразиев ясаткан микән? Ул бит Иванушки да түгел. Җирән чәчле бит. Илгиз, сәлам. Татарстандылар ширки шибен артуы турында зарлана. Җәйдә, җылыда. Ай, кара син моны. Татарстан халкы бигрәк шибен тимәс шер итә була башлаган ахыр. Казан юлларына Чаллыда җыела торган электробуслар чыккан. Барында үзләрендә сынап араган Мәскәүгә рәхмәт инде. Хәзер казанлыларга нормаль хатасыз йөрүче электробуслар хезмәт күрсәтәчәк. Аллага шөкер. Ургант белән Познер Казанга килгән. Монда алар документаль фильмнар өчен эпизод төшергән. Алып баручылар Татарстан баш каласында берничә көн үткәргән һәм ошатканнар ахры. Ә без шикләнмибез дә. Кытайның Xiaomi бренды 2нче квартал нәтиҗәләре буенча тарихта беренче тапкыр иң күп сатылучы бренд исемен алып, Apple'ны да узып киткән. Беренче урында Көньяк Кореяның Samsung. Ярый, миңа бу да ярый. Финика җан бирде. Кертемчеләр акчаларын ала алмый, ә Доронин Төркия гражданлыгы алган да элемтәгә чыкмый ди. Меңләгән кеше алданып калган. Финанс пирамидасының фаразланган нәтиҗәсе шушы була. Зато мен Финика акча тыкмаган. Бөтенесе дә Apple'га китте. КФУ тулай торагына бары тик прививка ясаткан студентларда гына урнаштыра башлаячаклар. Чөнки вакцинация буларның барысын туктату өчен бердән-бер мөмкинлек. Карале, вакцинация узмаган студентлар нишләр икән? Үз общагаларын төзәячәкләрдер инде, кем белә. Пристройка. Дуслар, сезгә сөйләнәчәк яңалыклар шушылар иде. Менә иртәгә иртән йортларыбызда таба исе таралачак. Тәмле куймаклар ашарбыз. Гомумән,
күңел тынычлыгы бирә торган бәйрәмнәрнең берсе бит бу. Бәйрәм белән дуслар. Бәйрәм белән.